Исәннәрмесез, саулармысыз? Мәскәүский сәлам сезгә. Минем федераль тапшыруларга тамашачы булып барып йөрүем һәм шул рәвешле акча эшләвем инде традициягә әйләнеп бара. Әйдәгез, мондый форматтагы видеоларны бер сәхифәгә берләштерик һәм аны Тишек ТВ дип атыйк. Хәтерлисездер, узган юлы мине бер тапшыруга чакырып, икенчесенә китереп алдаганнар иде. Кәкре каенга тирәгәннәр иде дип атаган идем узган видеоны. Бу юлы Андрей Малаховның тапшыруына барырга карар кылдым. Бер юлы 3 тапшыру алып бардым. Малахов үзе исемдәгесе, икенчесе Привет Андрей, монда да үзе исемдәгесе, һәм өченчесе От всей души. Мин исә Привет Андрей дигәненә гариза җибәрдем, эләктем От всей души дигәненә. Азыян юк, чөнки шушы ике тапшыру арасында аерма әллә ни юк. Гадәттәгечә минем студиядан чыккач яздырылган видеоны карап китик. Менә чыктым. Съемкалар бетте. Менә шундый павильон Андрей Малаховның тапшыруыннан. Уф, шундый авыр хисләр белән чыктым. 2 сәгать ярым күз алдына китерәсезме? Бер туктаусыз диярлек кул чаптык. Менә мин сәгатемә хәтта менә карагыз. 666 килокалорий яндырылган. Мин кергәндә 200 ничәдер иде. Хәзер менә 600 ничәдер булды. Димәк 400 килокалорий яндырганмын. Хәзер башыннан башлыйк. Узган юлы тапшыруга сәгать 8гә барасы булса, бүген исә 11:30-га. Күреп торасыз, минем березен түгел лифтта. Тимер атым да бар, велосипед белән генә барасы. Максим Горький киностудиясында булачак съемкалар минем тирәсендә генә ул, велосипед белән 20 минут барасы. Шуңа күрә такси да аласы булмадым, велосипед автобус белән дә барасы булмадым. Аның белән барсам узагракка да чыгачак әле. Съемка 11:30-да башланып, 16:30-да бетә, димәк барлыгы 5 сәгать анда буласы була. Шуңа күрә һәрхәлле тамак ачачак. Минем тамак ачкан вакытта шикәр төшә һәм шул кадәр хәлем шул кадәр начарлана. Шуңа күрә менә кирип алдым, менә шушындай 2 анигири. Минемчә съемкага бирелгән акчаны мен менә шушы анигирилар белән шул студияда ашап та бетерәчәкмен. Ну, санарбыз әле, мин юри менә истә калдырдым, ничә сум торганын бу 2 анигириннән һәм ахыр чиктә күпме акча биреп, ничә сум янда калачагы. Бер проблема килеп туды бит әле. Мин велосипедта килүен килдем, ләкин аны Горький киностудиясы тирәсендә куярга урын юк. Юкса инде күпчелек зур оешмалар тирәсендә велосипедның парковка урыннары каралган булсан да, анда юк. Шуңа күрә бер дворга кирдем дә таптым бер агач һәм менә агач тирәсенә шылбырга бәйләп куйдым. Хәзер бер 10 минут җыяр барасы була әле тегендә яңадан киностудия янына. Шәлдермәсәләр ярый инде. Ничә тапкыр уже, кстати, шулай калдырганым бар Мәскәүдә. Менә бер ахуй киләсең, парковка урыны булыр дип уйлыйсың да, юл юк булып чыга. Шуңа күрә я берәр баскыч янына шунда бәйләп куясың, я башка төрле предметка. Мәскәүнең бу урыны күп тапкыр инде кинода күренгәне бар, чөнки минем сул ягымда ВДНХ. Алдарак менә мин хәзер кая таба барам, анда урнашкан Горький киностудиясының музее. Аннан соң киностудия үзе, хәзер аны күрсәтермен. Киностудия артында урнашкан ВГИК. ВГИК ул кино белгечләрен әзерли торган илебезнең шундый төп югары уку йорты. Менә бер тирәдә күпме кино көче җыелган. Менә доста йолдызлар да бар. Дөрес кирмәгәнмен икән бит. Күршедәге бер бинадан, торецтан, ягъни аскы этажыннан кирип китеп, мин инде тоже аптырадым. Ничек инде шушындай мотор җирдән кертерләрме икән массовканы һәм чуйкым дөрес булып чыккан. Менә шушы булырга тиеш бина. Менә приятно шундый. Центральная киностудия детских и юношеских фильмов имени Горького. Кергәч тә исемлеккә үз исем-фамилияңны, паспорт саннарын язарга кирәк. Шул чак миннән сорадылар. Сез беренче тапкырмы? Беренче тапкыр дигән. Сез видеога төшерергә ярамаганны беләсезме диде. Белмим дигәч,
миңа кагыйдәләр язылган кагаз тоттырдылар, игътибар белән укып чыгарга куштылар. Укып чыккач, кул куярга кирәк. Шуннан соң килеп кердем мин бер зур бүлмәгә. Ул күрәсең Горький киностудиясының кайсыдыр бер элеккеге бер павильоны булгандыр. Халыкның иге-чиге юк иде. Кире утырдым. Кеше шул кадәр күп. Монда бер кешедән сорадым, нидән булар бөтенесе дә бер тапшыругамы соң, әллә төрле тапшыруларгамы? Бер тапшыруга ди ялгышмасам 180 ләп кеше ди. Монда беләсең, юбилейга җыелган шикелле халык, киенгәннәр матур итеп, күбрәк олы яшьтәге кешеләр. Монда кешеләр бер-берсен инде белеп тә бетергәннәр, күрәсең, бер генә ел йөрмиләр. Привет, Леночка, здравствуй, дорогайлар, анда-монда гел ишетелгәләп тора. Мин рюкзакны кая куярга белмәгәч бер хатыннан сорадым. Студияга алып кирсәм буламы? Юк, ярамый диде. Бөтен нәрсәне шушы зур бүлмәдә калдырасы. Мин әйтәм, тимәсләр микән соң? Бу хатын әйтә, мин инде монда 3 ел йөрим, һәм минем әйберләргә тигәннәре юк. Шуңа күрә мин дә тыныч күңел белән рюкзакымны калдырырга булдым. Менә шундый кыяфәттә килдем. Праздничный киенергә дигәннәр иде. Шуңа күрә шулай. Әле сорадылар, сез кайсы тапшыруга, мужское, женское гаммады? Мин әйтәм, юк. Или привет, Андреева диләр. Күрәсең, привет, Андреева. Олы яшьтәге кешеләр языла. Мужское, женское, яшьрәкләр. Мин Лена исемле бер ханым белән таныштым. Ул федераль тапшыруларның барысында диярлек йөреп чыккан, һәм хәзер Андрей Малаховтыкын гына сайлый. Ни өчен нәкъ Малаховка йөрисез дигәч, күңелем шул кадәр ял итә, ди. Ул хәтта ирен дә монда китерә икән, эштәгеләрнең барысында бу тапшыруга килергә үгетлим ди. Һәм дөрестән дә студияга кергәч, минемчә, ул иң актив тамашачыларның берсе булгандыр. Менә хәзер 11:30-га килергә диделәр. 16-га 30-га кадәр, ягъни 4 сәгать ярым утырабыз. Бернинди чыгу юк студиядан. Ашарга да чыгармыйлар, һәм хәтта бәдәревкә дә чыгармыйлар дип әйттеләр. Шуңа күрә менә ашык-пошык чәйнем алып килгән әйберемне. Кызганыч, студиядагы хәлләрне яздырып булмады. Беренчедән, кагыйдәләргә кул куелган, икенчедән, студиядага кергәндә телефоннарны алып калалар. Ягъни, син махсус кешегә телефонны бирәсең, ул сиңа номерок, ягъни бу гардеробтагы принцип сыман эшләнә. Горький киностудиясына кирип, студияга үткәнче 2 сәгать үтте. Аннан соң әле озаклап кул чабу серләренә төшендерделәр. Тапшыру үзе булайрак башлана. Всем добрый воскресный вечер. В эфире ваше любимое народное шоу «Песни от всей души». Студияда яңгыраган бөтен җырларның да текстлары зур-зур экраннарда чыга. Телевизордан тамашачы аны күрми, ләкин студияда ул әллә каян күренә. 180 ләп кеше, һәм менә шушы 180 ләп кешенең барысы да кушылып җырласын өчен шундый мөмкинлек тудырганнар. Тапшыру бер тында языла, бернинди андый-мондый дубльләр, кат-кат яздырулар юк. Телевизордан без аны ничек күрәбез, ул шул килеш яздырыла. Кай вакыт геройлар артык озак сөйләгән вакытта гына аларның сөйләгәннәрен кисәргә мөмкиннәр дип сөйләде монда инде берничә тапкыр килгән тамашачылар. Калганы, әйтәм, бер тында языла. Тапшыру бик күңелле килеп чыкты. Күренеп тора, бу тапшыруда зур профессионалларның эшләве, күңелләрен биреп эшлиләр. Димәк, күңел биреп эшләү өчен билгеле ул акчаны яхшы түләнергә тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә Иманов Камил бу тапшыруны эшләүчеләр һәрхәлдә акчаны яхшы ала торгандыр. Монда Казахстаннан да кешеләр бар иде. Монда төрле телләрдә җырлар башкарылды. От всей души тапшыру түгәрәк артына җыелалар да матур җырлар җырлыйлар, үзләренең тарихлары турында сөйлиләр, кем каян килгән, һәр кеше турында репортаж күрсәтелә, корреспондентлар күрәсең, геройларның өйләренә, туган якларына килеп, иң кызгай әйберләрен генә күрсәтәләр. Моның ише тапшыру булсын иде ул безнең татар телевидениесында, чөнки гади халыкны күрсәтергә кирәк. Менә шундый форматта булсын ул кабатлау. Безнең бит районнарда шундый иҗатчылар һәм төрле юнәлештә башкаручылар алар байтак. Менә шуларны җый түгәрәк өстәл артына матур гына. O заманда хәтерлисезме, Аллаһи дигән проект бар иде ТНВдан. Шулай апаларны җыялар. Менә ул таррак юнәлеше иде аның.
folklor. Amanda ise turli yo'nalishda җырлаучыларны чакырсаң, матур итеп гөрләтеп, атна сайын чыга торган шәп тапшыру эшләр була иде дип уйлыйм. Монда бүгенге тапшыруда танылган кешеләр дә бар иде. 2 тапкыр Олимпия чемпионы Светлана Хоркина, тагын бер актер егет тә бар. Аны инде минем тирәгымдә утыручылар таныдылар, мин генә танымадым. Бәлки дөрес ишетмәгәнмендер исемен. 80-е дигән сериал бармысың, фильм бармысың, менә шунда уйнаган егет иде. Атсе душыга чакыралар, гади халыкны да пенсионерлар булсын, ул икмәк пешерүчеме, балта астасымы, шул ук вакытта социаль челтәрләрдә йолдызга әйләнгән, танылган кешеләр. Кызык инде, кызык, гомумән бик кызык бер тында үтте, ләкин секунд сайын дигәле гел кул чабу, менә ул арыта. Про Валеру строчка, это вы вставили. Моның ише тапшырыгы дөресен әйтәм, никадәр кызык кына булмасын, ләкин мондый кул чабулар күп булганга һәм әле арканы төз тутарга кирәк. Белмим, бәлки миндә ул проблема, минем ул әллә нишли башлый, мин озак тута алмыйм. Тегеләй әйтәм, башлыйм, булай боргаланам. Анда студияда 2 кыз бар, алар бүтән кешене карап торалар. Һәм аларга карап сигнал бирергә кирәк. Менә алар кул чаба икән, син чабасың. Кул чабуның да төрлесе була. Кыска вакыт аралыгында чаба торган, гөрләтеп кул чаба торганы бар. Әле без рэперлар шикелле кулларны менә булай итеп тә эшләргә тиеш идек. Бу тапшыруда егетләргә дефицит бик зур. Яшәк дигәннәрне алгарак утырталар. Малинника үзенә күрә, чөнки тирә-ягында гел хатын-кызлар гына. Кай вакыт була шундый җырлар, белый танец игълан ителә. Шунда әлеге дә баягы 2 администратор кызның командасы буенча егет кешеләр чакырырга тиеш, арадан берәр хатын-кызны һәм белый танец бийләр. Мин уйлаганым, сәхнәгә менеп бийсе була дип. Юк, типа сәхнәгә түгел. Менә монда кырыйда гына таптанып торасы диделәр. Чыктык, әлбер ничә тапкыр. Менә Аллага шөкер, арка уй дигән бит ничә, 3-4 тапкыр динамичный җырлар яңгыраганда халыкның бөтенесе дә түгел, алгы беренче, алгы икеләтә утыручыларны чыгаралар, әлеге дә баягы администраторлар командасы буенча. Һәм сикерәсең анда, кул чабасың. Әгәр дә администраторларга ошамаса, сез бик актив рәвештә кул чапмыйсыз икән, алар халык арасына кирип, әйдәгез, активрак дип куәтләп торалар. Акчаны безгә бирделәр. Хәтерлисезме, теге тапшыруга барганым бит, открытый эфир булып чыкканында. Анда барлыгы 3 сәгать булдык без, 1 сәгать әзерлек барды, 2 сәгать студияда булдык, 900 сум иде. Ә монда исә 11:30-га килдек. Һәм чыгардылар. Хәзер вакыт ничә? 5-нче арты чамасы. Белдердә ничек күрсәтелгән, шулай булып чыга. Ничә 1 сәгать булып чыга бит инде. 5 сәгать өчен түләделәр 500 сум. Димәк, безнең һәр сәгатебез 100 сумга төшкән дигән сүз. Атлап барам үземнең велосипедыма. Торам икән урынында, тормыйм икән. Мин шулай берәр кая сәйрәк җирдә калдырсам, шундыйрак уйлар белән киләм. Калдым икән, юк микән, көпчәген тишеп китмәделәр микән, юк. Аллага шөкер, менә тора. Исән килеш. Хәзер тегәрмәчләрен карыйк. Тегәрмәчләрнең тыны бар. Булды. Аллага шөкер, хәзер тыныч күңелдән кайтып та була. Видео башындагы анигири, ягъни төгедән ясалган өчбашмакларга әйләнеп кайтсак, икесе бергә миңа 376 сумга төште. Берсен видеодан күрдегез, студияга керер алдыннан ашадым. Икенчесен өйгә алып кайттым. Ахыр чиктә кесәдә 134 сум калды. Менә шундыйрак арифметика. Спасибо огромное, что были с нами. Приходите в нашу программу, пишите письма.